Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Мин Әлфия, миңе 5 яшь. Әткәй сушта, әнкәй бик нык чирләде. Аны алып киттеләр. Мин алып китмәгез дип сорап карадым, тыңламадылар. Мине Актанышка Жиракай алып келді. Жиракай мине кочаклый да елый. Кунакта рәхәт, тик минем өйгә кайтасым килә. Әнкәем кайткандыр да, мине эзләп йөридер инде. Кайтып китәргә кирәк. Безнең авыл зур авылла. Исә кыйбладан давыл, бәлки рәхәт көннәр булыр. Хәзергесе ай авыр. Бала чактан ук әнә шулай дип җырлап үсә кечкенә Әлфия. Әйе, рәхәт көннәр әле алда. Әле нинди генә көннәр. Баш әйләндергеч дан, дәрәҗә, халык мәхәббәте. Язмыш аңа бала чактан ук ятим ачысы бирсә дә, соңрак ул гомере буе халыкның сөйкемле кызы булып яши. Актаныштың горурлыгы, милләтебезнең мактанышы, татар җыр сәнгатенең патша бикәсе, мәңге үлмәс Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Әлфия Авзалова. Бүген сезне бу залга Актаныш якташлар җәмгыяте җыйды. Сәхнәдә исә Әлфия Авзалованың якташлары. Әлфия апа сулаган һаваларны сулап, Әлфия апа эчкән суларны эчеп, Әлфия апа кебек үк туган җиренә мәңге гашыйк моңсар җаннар җыелды. Сәхнәдә Актанышлылар, Татарстанның атказанган артисты Лилия Муллагалиева. Жыры әрмін шыға. Гармон шынын исімінен, гармон қойышыларына, бір-бір
Ялындыра, ялындыра, ялындыра келмей ol. Келер еді гармоншы қыз бейекейін білмей ол. Үпкәлейміз, үпкәлейміз, үпкәлейміз келмәсі. Гармон көтәріп жүрмәсі бейекейін білмәсі. Әнне кейді білмәмі, гармоншы қыз үйдәмі. Үйдә болса келсін әлі, дейініп кетсін әлі. Ялындыра, ялындыра, ялындыра келмей ол. Келер еді гармоншы қыз бейекейін білмей ол. Үпкәлейміз, үпкәлейміз, үпкәлейміз келмәсі. Гармон көтәріп жүрмәсін. Әлбәттә, гармон ойыны туған ягыбызга кайтабыз. Киттек, бергәләп җырлыйбыз. Сагындым авылымны, барчабыз да белә. Роберт Абый Тимербаев язган җыр. Рәхәтләнеп җырлап, күңел ачып, матур итеп искә алдык Әлфия апаны. Елмаеп, ул бик шаян кеше иде, шуңа күрә бүгенге кичә һәр барчабызның исендә калсын, күңелендә калсын. Киттек, сагындым авылымны. Талгын гына Идел ага, туган ягыма таба. Бөдрә талларын тирбәтеп, кояшта уйлар уйнатып, чал дулкыннарын ярга кага. Бергәләп сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәемә дә сәламәт туганнарыма. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәемә дә сәламәт тугайларыма. Искә төшә шул чаклар, ярым калды еракта. Шатлыклары башакның, мәхәббәтен синдә таптым, күңелем сиңа тарта. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәемә дә сәламәт туганнарыма. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәемә дә сәламәт тугайларыма. Талгын гына Идел ага, туган ягыма таба. Бөдрә талларын тирбәтеп, кояштай нурлар уйнатып, чал дулкыннарын ярга кага. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәемә дә сәламәт туганнарыма. Сагындым авылымны, кайчан кайтырмын инде. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәемә дә сәламәт тугайларыма. Сәламәт сөйгән ярыма, әткәйгән кәемә дә сәламәт туганнарыма. Сәламәт туганнарыма. Сәхнәдә Татарстанның атказаган артисты Фәрит Мирзануров.
Шынлы суы жайылып аға, язғы қашқындар келсе. Қашқындар келіп шаулашып, ауламда яшьләр өсә. Туған аулам минем қаршымда, күңлем ғаманым тылашында. Туған аулам минем қаршымда, күңлем ғаманым тылашында. Yırraklardan qarab kiləm, şanılı basıladıma. Şundağın adını tavar, künglim yarsılarına. Tuğan oğlan benim qarşımda, künglim hamanım tılaşına. Tuğan oğlan benim qarşımda, künglim hamanım tılaşına. Şuşa yollar boyalap binem, yaşlık yıllara bulsan. Şol yollardan qarışlarga, yanıma yapışacaksan iken. Tuğan oğlan benim karşımda, Tuğan benim qarşımda, күңлем ғаманым тылашында. Oğlan benim qarşımda, күңлем ғаманым тылашында. Tuğan oğlan benim qarşımda, künglim hamanım tılaşında. Татарстанның атқазың әрәмізді Фәрид Мирзанұров. Бек рахмет. Мин Актаныш халкына мәңге рәхмәтлемен. Үземне Актаныш халкы алдында мәңге бурычлы саныйм. Чөнки Актанышлылар һәр вакыт ярдәмчел булдылар. Мине бер генә кеше дә рәнҗетмәде. Һәркем кулыннан килгәнчә ярдәм итте. Әлеге сүзләр Әлфия Абзалованың «Үзем турында» дигән китабыннан алынды. Авыр сугыш елларында Актаныш миңа дөньяның иң ямьле җире кебек тоела иде. Актаныш кешеләре дөньяның иң яхшы кешеләре. Хәзер дә мин аларны сагынып искә алам дип язып калдырган Әлфия Абзалова. Концертыбызны дәвам итә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Азат Нургалиев. Sağlam dostlar, sağlam dostlar, sağlam dostlar, dilekayını şu sağlam dostlar.
Bakşadan yüzüp oğuldan bir yüzüm şu yüzüp ağladım bir yüzüm ağlaman yüzüm kübek şiitlerde bir kuzen yüzüm ağlaman yüzüm kübek şiitlerde Sahnede Agidil Devlet Jır hem Biyu ansambli. Oy
Агыйдел җыр һәм бию ансамбле. Әлфия Абзалова сәхнәгә килеп чыкса, тамашачыны үзенең елмаюы, шаян сүзләре һәм күңел түрләренең иң нечкә кылларын да тибрәтергә сәләтле булган тавышы белән әсир итә иде. Туры сүзле, үткен телле, максатчан, гаделлек өчен җанын бирергә әзер, җырга, моңга гашыйк Әлфия Абзалова. Ул киткәч, җыр сәнгате ятимсерәп калды. Әнкәсен югалтты, җыр сәнгате. Ләкин нишлисең бит? Табигатьнең үз кануннары. Кеше китә, җыры кала. Әлфия ападан соң килгән буыннар аны онытырга һич тә ирек бирмәс. Юк, онытылмаячак Әлфия Абзалова. Чөнки аның исеме тарих битләренә алтын каләм белән уелып язылган. Тулган айга карап, чәчләреңне тарап, моңлы җырларыңа җырлама. Сиңа карыйм да мин, күзем алалмыйм, ил моңланмыйм, күңел моңлана. Сиңа карыйм да мин, күзем алалмыйм, ил моңланмыйм, күңел моңлана. Бердән берем минем, сине бәхтем дидең, үз бәхтеңә инде сылгама. Ак моңнарым булып, янадыр айдылып, мин моңланмыйм, күңел моңлана. Юкалына түгел, сагышлана түгел, юл бутала султыма чулгага. Күз яшьләрең яшер, араюрак хәзер, мин моңланмыйм, күңел моңлана. Күз яшьләрең яшер, араюрак хәзер, мин моңланмыйм, күңел моңлана. Мин моңланмыйм, күңел моңлана. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Илгизар Исламов. Ә концертыбызны дәвам итә Актанышның яшь җырчы кызы Илзилә. Yürüldü yıllar, uzun işe yıllar, barı
Yürgen yüzlerimine, damıgan yaşlarımına izledim, minirgem izledim. Göz yaşlarım giyipken, yıllarımız ötken, sağışlarga düzmiladım. Göz yaşlarım giyipken, yıllarımız ötken, sağışlarga düzmiladım. Oysuz kişlerimne, kara günlerimne, yuvalığa barı yuradım. Gayiplerim varın, şeşlerimnin ağın, yıllar uz aşkına ağladım. Yürgen izlerimine, damıgan yaşlarımına izledim, minirgem izledim. Göz yaşlarım giyipken, yollarımız ötken, sağışlarga düzmiladım. Göz yaşlarım giyipken, yollarımız ötken, sağışlarga düzmiladım. Көңіліме olsam, yalğızlıkta qalsam, ağır bulur ömür yıllarım. Kızlar көңілімde, yüreğim tibrele, yaşlı hissi tortikaş kollarım. Yürgen izlerimine, damıgan yaşlarımına izledim, yenirgem izledim. Göz yaşlarım giyipken, yıllarımız ötken, sağışlarga düzmiladım. Göz yaşlarım giyipken, yollarımız ötken, sağışlarga düzmiladım. Sağışlarga düzmiladım. Sağışlarga düzmiladım. Günler, төннәр буе тыңласа да, шыпшык былбыл телен ыталмый. Яхшылыкны бик тиз оныта кеше, начарлыкны гына оныта алмый. Дус ишләрем минем бик күп дисең, сынап кара берәр аның көчен. Акча яки ярдәм сорап кара, дуслыгыңа бәя белер өчен. Бераз биеккәрәк менә калсаң, дус туганнар арта тагында. Бер туктаусыз сөйли башлый алар сине яратуы хакында. Бүрәнә дип уйлый һәркем үзен, юкса һәрбер кеше тик йомышка. Ярдәм итәм дигән кешеләр дә яхшылыкны эшли тик бурычка. Син үзеңә читтән карап кара, нинди икәнлеген күренсен. Бер тиенсез, дәрәҗәсез калгач, чын бәяңне
шундук белерсең. Шын бәхетне күрә белер өчен бик бәхетсез булып карау кирәк. Бәхет сәламәтлек дияр өчен бик куркыныч ширләп карау кирәк. Акча бәхет түгел дияр идем, әгәр миллионнарым ташып торса. Башкалардан көнләшмәскә була. Һәр хыялың чынга ашып торса. Кирәк диеп түгел, күрсәтим дип, әйбер җыеп кеше шашына. Авыр эшләр түгел, көнләшү һәм нәфсе җитә адәм башына. Иде шундый рәхәт булсын өчен, ни барысы якты йөз кирәк. Хәзер һәр кешенең бөтен нәрсәсе бар. Күңел тынычлыгы бик сирәк. Тимер таштан түгел, сөюнастан, җылы йомшак оя үрә бел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул. Булган бәхетеңне күрә бел. Бик яратам дип өскәләнмә. Ашыкма күз яшын кыяр өчен. Сине яратканга карау кирәк. Мәхәббәттә бәхет тияр өчен. Яраталар дип тә бик мактанма. Синең арттан килә башка ярлар. Яз җитүгә башка чәчәк чыга. Кыш җитүгә ява яңа карлар. Бик байыдым дип шапырынма. Кирип карыйк бергә мунчага. Синең пычракларны юар өчен кирәк бик күп сабын мунчала. Мин хәерче дип мескенләнмә. Йөреп торган чакта аяк кулың әти нишләр дип карап тора. Сине кабатлаучы кызым, улым. Яхшы әти мин дип бик мактанма. Әйбер алып биреп үз балаңа. Компьютердан тартып ала калсаң, акыл ирәт бераз син аңарга. Мин иргә баш диеп мәнсезләнмә. Бу горурлык түгел, монсы оят. Шит ятларга күз салмасын дисәң, син иреңне үзең наслап уят. Хатын начар дип әйтмә, абзый. Син бит аны алган үзең сайлап. Я айрыл, я яхшылап яшә. Баш булырга ирен үзең җайлап. Ялгыз калсаң әгәр, бик кайгырма. Сөйгән ярың булса, булсын шатлык. Йылы-йылы парлап яшәгәнче, үзең генә булу мең кат артык. Кеше ни әйтер дип бик кайгырма. Ул сөйли дә китә, син каласың. Үз фикерең булмаганда гына кеше сүзен чынга алаласың. Алда ни көтә дип бик уфтанма. Артык борчылмавың кулай булыр. Кыштан соң яз килми калганы юк. Ходай ничек язса, шулай булыр. Кайгы килде диеп бик кайгырма. Ул үтмәс күп кенә тыела. Кояш чыгар алдыннан да башта җиргә шаулап яңгыр кыела. Шатлык килде диеп бик шатланма. Башың әйләнмәсен бәхеттән. Биек менгән чакта онытма син төшәсеңне бер көн тәхеттән. Кеше китә диеп хушлашмагыз. Очрашырбыз әле тегендә. Я тамукта, я эләгеп булса, оҗмахларның җиде күгендә. Кеше килә, китә. Бар да гади. Барыбыз да шунда барасы. Җиргә гомерлеккә килгән сыман, кыланма син, адәм баласы. Кеше белмәс диеп алданмагыз. Кеше белми, Ходай беләчәк. Өстән генә түгел, һәр гамәлне, һәр бер уйны эштән күрәчәк. Җитми диеп артык тырышмагыз. Җитәчәк бит ике кочак җир. Саранланма. Артык булганнарын мохтаҗларга бүлеп алып бир. Ә башкалар диеп акланмагыз. Һәр кем җирдә үзе җаваплы. Кешеләргә күрсәтим дип түгел, үзең өчен эшлә савапны. Җир гаделсез диеп борчылмагыз. Бар да гадел, һәр кем үләчәк. Түрәме син,аймы, хәерчеме, Ходай барсын җиргә күмәчәк. Кем булышыр диеп теләнмәгез, дустанышлар бар да калачак. Иномарка машинада түгел, анда һәр кем
жаяу барачак. Мин яшь әле диеп шатланмагыз. Бәлки булмас та ул иртәгә. Матур сүзләреңне әйтеп калсин. Балаларга, дуска, иркәңә. Үлем җиткән кебек яшәү кирәк. Рәнҗетмичә җирдә бер кемне. Яшәү язсын. Ләкин көтмәгәндә китәчәкбез бердән бер көнне. Үләсе бар диеп уфтанмагыз. Шатланыгыз, озатып калсалар. Үлгәчтен дә сине хөрмәт итеп Әлфиядәй искә алсалар. Менә шулай. Рәхмәт. Ләйлә Дәүләтова. Рәзилә Галиева һәм Агыйдел Дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Сайрар кышым
Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Солистка Разилә Галиева. Сәхнәдә Актаныш егете Ринас Әхмәтов. Алла қырға дейген әй, асыл қыш тәубә иттің мәлі ұшымасықа. Сен тәубә итсәң дә мен итмәдім, шибәр қызылар қышымасқа. Сен тәубә итсәң дә мен итмәдім, шибәр қызылар қышымасқа. Сен тәубә итсәң дә мен итмәдім, шибәр қызылар қышымасқа. Алла қорға дейген әй, асыл қыш қой имәнге қонып сайрадың. Сен сайрамасаң да мен сайрадым, шибәр қызылары сайладым. Сен сайрамасаң да мен сайрадым, шибәр қызылары сайладым. Сен сайрамасаң да мен сайрадым, шибәр қызылары сайладым. Алла қорға дейген әй, асыл қыш имен башларына ник қоныдың. Ник қонғаныңны да айы білмәгәш, яқты дүнияларға ник тудың. Ник қонғаныңны да айы білмәгәш, яқты дүнияларға ник тудың. Ник қонғаныңны да айы білмәгәш, яқты дүнияларға ник тудың. Алла қорға дейген әй, асыл қыш қуңың жерін қойсы имәнеді. Сен башың исәң дә мен имәдім, башқайыма хәсірәті келгенде. Сен башың исәң дә мен имәдім, башқайыма хәсірәті келгенде. Сен башың исәң дә мен имәдім, башқайыма хәсірәті келгенде. Сен башың исәң дә мен имәдім, башқайыма хәсірәті келгенде. Сен башың исәң дә мен имәдім, башқайыма хәсірәті келгенде. Сен сайрамасаң да мен сайрадым, шибәр қызылары сайладым. Сен сайрамасаң да мен сайрадым, шибәр қызылар сайладым. Ринас Әхмәтов. Жырақай. Безнең якта туган апаларга нәкъ менә шулай дип дәшәләр. Ерак апа, Еракай, шул Актанышча Жыракай була инде ул. Жыракайы Әлфия Абзалованы үзенең ишле гаиләсенә сыендырып үстерә. Балаларын ач үлемнән саклап калу өчен алъяпкыч кисәсенә салынган бер уч икмәк өчен хөкем итәләр аны. Балалар йортына да нәкъ менә шушы вакытта килеп әләгә кечкенә Әлфия. 10 яшьлек Әлфия. Авылда ачлык. 10 яшьлек Әлфия шушы кышкы салкын көнне тишек чабата белән юлга чыга. Аны Яңа Әлем авылындагы урнашкан балалар йортына алып китәләр. Мин Әлфия. Миңа 10 яшь. Жыракайны алып киттеләр. Бер уч бодай урлаган дип сөйли күршеләр. Урламас та иде. Өйдә ашарга бер тагайым ризык юк. Мине Яңа Әлемгә детдомга җибәрделәр. Озата барырдай бер кеше юк. Үзем эшим, үзем ач, үзем куркам. Яңа Әлем безнең Актаныштан 6 чакрым ераклыкта.
Барам да, борылып карыйм. Әнә безнең Актаныш күренеп тора. Апамның йорты күренә. Морҗасыннан төтен дә чыкмый. Тау менгәндә бөтенләй хәлсезләнәм. Яңа әлем һаман күренми. Ул детдомда ашарга бар микән? Тора торган урыннары җылы микән? Эх, бер авыз тутырып эпикәй ашасаң иде ул. Менә җыракаем мені үстерді бит менә. Җыракаем менем. Бусы кем? Монсы бәләкәш кызым. Үзеңнең? Тегесе. Зөлфия. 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 Җыракай. Әй. Җыракайың ул сиңа туган түгел бай битеме? Минем бит ул Күрше. әни түгел. Туган име? Әни минем әнинең апасы бит ул. Әйе. Алай икән. Апасы. Мине үстергән әниемнең бер туган апасы үстергән әбиебез бит. Аллаға шөкер бит. Теге вакыт әйттем бит төрмәдә утырды 4 кило будай урлаган өчен колхозда. Элек утырталар бит соғыш вакытында. Ул бит кайтты. Минем балаларымны карап үстерде. Балаларым карап үстерде. Миңа җиңел, әгәр дә миңа шушы апам булмаса, әнимнең апасы булмаса, мин шушындый дәрәҗәгә дә бәлки күтәрелмәс идем. Шул кадәр ике газиз баламны карап үстереп, аякка бастырып, аннан вафат булды инде әбием. Сағынғанда ақ бұлытқа қара, ақ бұлытлар болып мен аға. Шыбыр-шыбыр яңғыр яуа деме, көз яшьләре болып мен тамам. Шыбыр-шыбыр яңғыр яуа деме, көз яшьләре болып мен тамам. Сағынғанда ақ буранға қара, ақ бураннар болып мен яуа. Ақ бураннар адаштыра деме, адаштырған сені мен хаман. Ақ бураннар адаштыра деме, адаштырған сені мен хаман. Сағынғанда ақ теңізге қара, ақ теңізлер болып мен аға. Ярларына толқын қаға деме, йөрәгеңә килеп
Ярларына дулкын каган имме Йөрәгеңә килеп мин кагам Йөрәгеңә килеп мин кагам Йөрәгеңә килеп мин кагам Kuş kayınlı yoldan gitti Şukların sipab öttü Ukiniş şul üzülüp Sigenni bilmey gitti Kayın kaylar көңілімні Her vakit anladınız Niga indi bu yolda Şivermey kalmadınız Koyun kaylar көңілімні Her vakit anladınız Niga indi bu yolda Şivermey kalmadınız At yazar mı yazmaz miken Kaytır mı kaytmaz miken Ol kaytmasa sanduaçlı Tağlarım atmaz büten Kayın kaylar көңілімні Her vakit anlarız Niga indi bu yolda Şivermey kalmadınız Kayın kaylar көңілімні Her vakit anladınız Niga indi bu yolda Şivermey kalmadınız Na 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 Kuş kayının şuklarına Kırağlar düşer indi Yalgız yürek sağınıdan Bəğrim nişler indi Kayın kaylar көңілімні Her vakit anlarız Niga indi bu yolda Şivermey kalmadınız Kayın kaylar көңілімні Her vakit anladınız Niga indi bu yolda Şivermey kalmadınız Niga indi bu yolda Şivermey kalmadınız Татарстанның халық артисті Асаф Валиев. Асаф Валиев. Сәхнәдә Актаныш кияүе Рәсим Низамов.
Ümittim üzülgeç Baygıdan düzmedim Nişlerge bilmi Güneşi izledim Siz ışık bundağız Derrezem tübüme Gidebiz yine dedi Beyttigiz üzüme Sıyırşıklar, sıyırşıklar Kanatlı dostlarım bir giz Kineşsiz yaramla Düzetlik taşlar gidesiz Güzlerin sargaya Min sizini uzatam Gelirsiz eldip Tünglimini yuvatam Gitkende yırakka Allah'ız iskesiz Min kaldım bu yakta Yalgızım irkesiz Sıyırşıklar, sıyırşıklar Kanatlı dostlarım bir giz Kineşsiz yaramla Düzetlik taşlar gidesiz Ümittim üzülgeç Baygıdan düzmedim Nişlerge bilmi Kineşi izledim Siz ışık bundağız Derrezem tübüne Gidebiz yine dedi Beyttigiz yüzüme Sıyırşıklar, sıyırşıklar Kanatlı dostlarım bir giz Kineşsiz yaramla Düzetlik taşlar gidesiz Sıyırşıklar, sıyırşıklar Kanatlı dostlarım bir giz Kineşsiz yaramla Düzetlik taşlar gidesiz Dik taşlar gidesiz Dik taşlar gidesiz Татарстанның атказаған артисті Рәсим Низамов. Сәхнәдә Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле.
Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Мин Әлфия. Миңа 16 яшь. Шәмдәлләрдә генә түгел. Минем йөрәгемдә утлар яна. Мәңге сүнмәс утлар. Утлы йөрәгем белән Казанга килергә чыктым. Казан үзе дә мине утларын балкытып, кайнар кочагына алырмы? Казан бит бөтен татар дөньясының илаһи зур шәмдәле. 1951 ел. Менә мин Казанда. Тукай Сәйдәш җырлары, Тукай Сәйдәш моңнары дөньяга килгән мәшһүр Казан. Мин ятимне үз кочагыңа ал. Ниләр көтә мине Казанда? Җырлап китеп кеше була аламмы? Әллә бу зур калада югалып каламмы? Күңелдә билгесезлек. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әлфия апаның репертуарыннан
Иң яраткан жырларымның берсе Рим Хасанов күйі, Гыйльман Идрисов сүзләре Сағыну. Şeşekler gibi kar yağar Hatırlatıp gemlim oy kişin Şımır çeşek atkan tuğayda Yürgen idi gevnur kişi Şımır çeşek atkan tuğayda Yürgen idi gevnur kişi Yolları bu şu işte Ayırdı türlü yoklarga Şulayda irkem gülüzde Alıştırmam onu yoklarga Şulayda irkem gülüzde Alıştırmam onu yoklarga Barır idim de bitarımay Yürüjürgen işe yıllar bar Nişik düzerminsün sağınmay Yürüjürgen işe yıllar bar Nişik düzerminsün sağınmay Yürüjürgen işe yıllar var Nişik düzerminsün sağınma Yürüjürgen işe yıllar var Nişik düzerminsün Sesini sağınma Рәшит Вахапов фестивалі лауреаты Айсылу Габдуллина. Габдинова, ғафу етіңіз. Рәшит Вағапов исемен бүгінгі кешедә айырым бір хөрмәт белән алуыбыз юкка гына түгел. Ул Әлфия апаның тормышында бик зур роль уйный. Әлфия апа кичкенәдән үк Вағапов җырларын радиодан хозурланып тыңлый. Бер елны Рәшит Вағапов концерт белән Актанышка килгәч, мәктәп укытучылары, клуб җитәкчеләре аңа Әлфияне тыңлаталар. Легендар шәхес бик игътибар белән тыңлый һәм Әлфиянең табигый моңына зур бәя бирә. Рәшит Вахапов икенче килүендә үзе Әлфия Абзалованы эзләп таба һәм аңа катгый рәвештә Казанга, профессиональ сәхнәгә барырга тәкъдим итә. Казанга килгәчтә яшь җырчыны Рәшит Вахапов игътибарсыз калдырмый. Киресенчә, ул аны беренчедән Дәүләт җыр һәм бию ансамбле җитәкчесе Зөләйха Әхмәтова белән таныштыра, алай гына да түгел. Иң зур гастрольләрне Әлфия Абзалова Рәшит Вахапов белән башлап җибәрә. Әлеге җәһәттән архивта сакланган бер документка игътибар итәргә кирәк. Ул филармония директоры Багалюбов приказы. 1954-55 елларга гастрольләр турында. Документта күренгәнчә, Рәшит Вахаповка бер концерт өчен 225 сум түләнсә, Әлфия Абзаловага исә 50 сум. Профессиональ сәхнәдә нәкъ менә беренче чырканчыкны Әлфия Абзалова Рәшит Вахапов канаты астында ала. Алар бергәләшеп бөтен СССРны иңләп буйлап йөриләр. Ул үзе дә бөек остазның якты истәлеген күңелендә кадерләп саклады. Вахапов исеме белән бәйле чараларда бик теләп катнашты. Әйтик, Рәшит Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале концертларында. Безнең кичәбезне Вахапов фестиваленең тагын бер моңлы ачышы дәвам итә.
Gülsirin Abdullina. Gülsirin Abdullina. Bayanlarda Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклеләре композиторлар Илгиз Закиров һәм Инсаф Хабибуллин. Сәхнәдә Агыйдел Дәүләт җыр һәм бию ансамбле.
Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Әлфия Абзалованың һөнәри эстрадага кирип китүендә Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Зөләйха Әхмәтованың өлеше бәяләп бетергесез. Шибәр апалар, абыйлар тезелешеп утырганнар, бар да мине күзәтәләр. Зөләйха апа, нәрсә җырлыйсың кызым дип сорады. Мин ничектер кыю гына Кәкүкне яки Гөлҗамалны дим. Артистлар бер-берсенә карашып алдылар. Җырлый Әлфия, Кәкүкне дә, Гөлҗамалны да. Аңа аккомпанировать иткән Александр Ключерев гәп-гади авыл баласының әлеге катлаулы әсәрләрне дөрес итеп башкаруын ишеткәч таң калуын белдерә. Әнә шул көннән башлана инде Әлфия Абзалова феномена. Сәхнәдә Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты, Татарстанның ат казанган артисты Илнур Нуриев. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарыгызга татар халык җыры Илсияр Ганиева сүзләре "Искән җилләр". Җилфәр, искән җилләр, тузадырадыр, җир тузанын, сизми калдым яшьлегемнең, әйе Сандуғыш қайник мұңая яшілік язын сағынам екен ұзымасы тестілі яшілік язын искән жырлары жырлап Усаң иркен Уф танымас ин ғүмірлер Саяларғай Узамай икен Уф танымасын ғүмірлер Саяларғай
Сәхнәдә Әлфия Абзалова исемендәге конкурс лауреаты Актаныш кызы Гөлназ Закирова. Бик зур рәхмәт. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Газинур Фарукшин. Әкренігіне іскен жилде яшілік ғымырым үті. Минем күңелем тынмай шулай хамандан идер көтә. Партаямын исің йөрәк маңгайлар сырланса да. Үтті яшілік юлерлік деп ярларда жырланса да. Партаямын исің йөрәк маңгайлар сырланса да. Үтті яшілік юлерлік Yarlarda jırlansa da Mehabet yaşlarda diler Ula ul her kimde de Mehabetsiz durup bulmay Olgaygan günlerde de Partayamın isin yürek Mangaylar sırlansa da Üttü yaşlık
gülerek dip yaralarda jırlansa da Elle aşık buldum indi yaşlay sigan yar gibi Eytirsinle birau kilgen İrkelesi var gibi Kartaya menisin yürek mangaylar sırlansa da Utti yaşlık yülerek dip yaralarda jırlansa da Yaralarda jırlansa da Kartaya menisim yürek Mangaylar sırlansa da Utti yaşlı gülerlek dip yaralarda jırlansa da Yaralarda jırlansa da Yaralarda jırlansa da Zur rahmat dostlar. Zur rahmat. Qartayası kelmey birde. Qartayası kelmey. Öde bizde qartayıp barabız. Hazır Aqtanış turunda bu indi benim 3-nji Aqtanışqa bagışlangan jırım, jırlagan jır. Anın avtorlары var. Ilgiz Zakirov, Vasim Xuzayanoviç yazgan. Sözlerin Vahitov. Bu konsertni uyushtiruvchi Vasim Vahitov so'zlarini jir "Men sog'inam seni Aqtanishim" deb atalgan. Sog'inam seni Aqtanishim, güzel tabiating sog'inam, mashhur diline ergenişine İskeydir kayni sağınam Meşhur diline ergenişine İskeydir kayni sağınam Min sağınam seni Aqtanışım Vay tarixim için sağınam Halkımızın danlı hem künelli Vırıp gadetlerin sağınam Halkımızın danlı hem künelli Vırıp gadetlerin sağınam Hamid şişmelerin yaradan Ahidilge karap atıp basıp Balkıp duruğuna yaradan Ahidilge karap gurur basıp Balkıp duruğuna yaradan Sağınam seni Aqtanışım Zenger güllerini sağınam Nürkeymenlegin üzenlegin Matur bakşalarını sağınam Nürkeymenlegin güzelligin Gül bakşaların
Sağınam seni aktanışım İşen halkın için yaratam Yarışıları bilen kan kazanğın Talantların için yaratam Yarışıları bilen kan kazanğın Elfiyeler için Татарстанның ат қазанған артисті Ғазинур Фарухшин. İlgiz, insaf. Bizning suyukli jurchisi ham madaniyatimizda teran tarixiy iz qoldirgan loyiqli qizi bo'larak bizdan g'ururlanib, onun ismini mangullashtirlik etib amal qilib so'rala. Alfiyaning xalqimiz oldidagi xizmati shul qadar ulug', shul qadar kuchli ham ta'sirli. Biz onun jurlarini tinglagan sayin suqlana esga olamiz ham olashaqmiz. Men ona gil yaqin etib Alfiya deb indashaydim. Onun turmush yo'lin ko'zallasak, iriksizdan büyük To'qayimizning yo'llari esga tushadi. Azmı qaqqanni va suqqanni ko'tardim men yatim. Azraq ustirdi sipab tik mang'ayimdan millatim. Bizning keng ko'ngilli millatimizning ulu jonli kishilari o'z vaqtida ona bilim olirga, o'sarga yordam etdilar. Zo'r rahmat barsinada. Eng muhimi albatta Alfiyaning o'z talanti, tirishlig'i, qiyuvligi, shoyaligi barliq qarshiliklarni yengib boruvchi ijodiy intilishi. Alfiya o'zi butun dunyoni urab chiqdi desak da yolg'iz bo'lmas. O'zi borib yeta olmagan yerga ming'i jurlari borib erishdi. U o'zining dardli, ma'nali mingli jurlari bilan yer yuzida sibilib yashovchi millatdoshlarimizni birlashtirib ruhlarini qatibtirdi. Alfiya jurni jurlab bera bilaydi. Bu aytirga kerak sirak talant hem onu söz bilagine anlatıp da bitirib bulmay. Jurning ta'min, qadrin bilib, muңы tugulmaslik etib o'z yuragi aşa jetkira olaydi. Alfiyaning g'umri jurlab uzgan g'umri. Tatar xalqi Alfiyaga mangu rahmatli bo'lashaq. Ul bizning shorning bizagi. G'asrlarga qolasi milli mirasımızning bahasiz xazinasi, ming podsho bekasi. Bugün Alfiyaga bağışlangan sözlerimiz onun ruhuna dua bulup erişsin idi. Amin, şolay bulurdu.
Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Biz бәхетле буын. Актаныштан булуыбыз белән икеләтә дә бәхетле. Беренчедән без оныкларыбызга Әлфия Авзалова безнең якташ дип сөйли алсак. Икенчедән, без аны үз күзләребез белән күрдек. Бер сәхнәдә эшләдек дип горурланып сөйли алабыз. Шулай. Әйдә иркәм алып барам, мин барам Карсуына. Китте. Карсулары шыйпа диләр, йөрәк ярсуларына. Яли иркәм кара, кара, кара күземә генә, карасаң күземә генә, уллам үзеңә генә. Яли иркәм кара, кара, hey, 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 кара күземә генә, карасаң күземә генә, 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 уллам үзеңә генә. Буйың зифа билең нешкә, тал кебек бөгеләсең, таллар кебек бөгеләсең, кем өчен üzülәсең. Яли иркәм кара, кара, кара күземә генә, карасаң күземә генә, уллам үзеңә генә. Яли иркәм кара, кара, hey, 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 кара күземә генә, карасаң күземә генә, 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 уллам үзеңә генә. Таң атканда талгын җилдән, тибрәлә йөрәккә. Ак бәгырем синең өчен, üzülә үзәккә. Яли, яли иркәм кара, кара, кара күземә генә, карасаң күземә генә, уллам үзеңә генә. Яли иркәм кара, кара, Кара күземә генә, карасаң күземә генә, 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 уллам үзеңә генә. Карасаң күземә генә, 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 уллам үзеңә генә, уллам үзеңә генә. Актаныш егете Илсур Шәрипҗанов. Актаныш килене Гөлназ Шәрипҗанова. Зур рәхмәт. Әлфия Авзалова белән бергә, аның иҗат юлын бергә узган шәхесләр, аларның яшь буынга сөйлесе сүзләре аеруча күптер. Чөнки ничә чакрымнар бергә узылган, күпме җырлар җырланган, никадәр алкышларга күмелгән бит алар. Шундый фидакар җаннарның берсе, Татарстанның халык артисты, гармоннар патшасы, Әлфия Авзалованың музыканты, Кирам Сатиев.
Güçlü итеп кул чабабыз, бүгін өт бәйрәм. Күчтүрәк, күчтүрәк. Хоп! Зор рәхмәт. Татарстанның халық артисті, гармондар патшасы Керам Сатиев. Керам Сатиев. Сәхнәдә Актанышның тагын бер талантлы улы Илнар Ялалов. Дусларым бар, минем дусларым бар, шатлыгымны уртак бүләргә. Дусларым бар, минем дусларым бар, хәлләремне сезгә сөйләргә. Дуслар булсалар шундый булсын, бер икмәкне унга бүләрдә. Дусларым бар, минем дусларым бар, авыр чакта бергә булырга. Дөнья булгач төрле хәлләр була, дуслар булып мәңге калырга. Дуслар булсалар шундый булсын, бер икмәкне унга бүләрдә. Шагында бердә танымыйлар кайлары. Дуслар булсалар шундый булсын, бер икмәкне унга бүләрдә. Авыр хәлдә калсак кай вакытта, синең өчен булсын үләрдә. Дуслар булса бер икмәкне унга бүләрдә. Авыр хәлдә калсак кай вакытта, синең өчен булсын үләрдә. Синең өчен булсын үләрдә.
Таң құяшы нұрлар сибіп күлген шақта Көңелімдә жырлар туа синең хакта Жырлар итсен сиңа минем назларымны Илсен сиңа назлар тулы язларымны Ялға тулайлар синең үшін Қырлар турғайлар синең үшін Жер һәм йолдызлар синең үшін Сөюең болсын минем үшін Синең үшін алғы
Ғабдулла Тоқай исемендәге Татар дәүләт филармониясы солисткасы, Татарстанның халық артисты Резида Галимова. Тормышка шул хәтле зур мәхәббәт, татар җырына шул кадәр хөрмәт каян килде икән аңа? Бу сорауга бәлки Әлфия апа үзе дә төгәен генә җавап бирә алмаган булыр иде. Патефонда да, радиода да Әлфия апа кайтышырак җырлыйсыман. Монда ул тере, шәшәрәтеп чыгара бөтен җирне. Менә шуның сәбәбе ничек? Син үзең дә шуңа бер әйткән идең, ризалашкан идең. Ни өчен радиодан бәрәкәй генә кайтыш, тамашачы каршында шәшрисең? Шәшрәмичә бит. Йөрәк üzülüp çıqqan kebek була бит менә, бөтенәй. Йөрәк белән җырлыйм. Йөрәк белән халыкка җырлыйм. Халыкны яратып, халык өчен җырлыйм. Безнең дуслар, Аллага шөкер. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты Азат Тимершаих. Sağındım, dik sağındım. Biz üsken oğlum, ayılıktan kişilerin bılbılı bakşanın şömürtisleri. Sağındım, bik sağındım. Biz üsken oğlum, ayılıktan kişilerin bılbılı bakşanın şömürtisleri. Antamim kamışlı akış gülleri, bitimden irkele iskencilerim. Sağındım, sağındım, bik sağındım. Biz üsken oğlum, ayılıktın kişilerin bılbılı bakşanın şömürtisleri. Gönlüm aşkına tuğan yaklarga yürürge çilekle yeşil alanda. Sağındım, sağındım, bik sağındım. Biz üsken oğlum, ayılıktan kişilerin bılbılı bakşanın şömürtisleri. Sağındım, sağındım,
Biz üsken ağının oylatan kişilerin bılbılı bokşanın şımır tislerin biz üsken bokşanan şımır tislerin Ömür Keyler, Vasim Vakit sözleri, Derif Vadik müzikası. Bir oylasak ömür Keyler, bir kıska iken, küpme yaşayan Turmaz kaniken Küpme yaşayan gümrüne Sana turmaz kaniken Ötken ömürlerini sanap Başkayını otmiğali Hıday bir gel gümürgeynen Kadirın biligali Hıday bir gene gümürgeynen Kadirın biligali Tırmış itu ağır deyip Yürek yandırmıgali İsen bulgan gasiyene Gürletip yaşigali İsen bulgan gasiyene Gürleşip yaşigali Gürleşip Akşarlar ışığıyla Gıydeli kullerinde Ulgına yaşayılmayıp Күңелin türlerinde Oktamış damları Ol benim yürek sırrım Anlar mı? Oktamış damları Ol benim yürek sırrım Anlar mı? Güzel aygırılgen Yıldızlar kıyılasıma Bana yayılma
sarman Oktamış dalları Benim yürek serimdi Anlar mı? Oktamış dalları Benim yürek serimdi Anlar mı? Sendir işte Ona bizden yıldızlar kıyılasından Kılına saylap aldım Bülbüller arasından Oktamış sonları Bu minem yürek serindi Anlar mı? Oktamış sonları Bu minem yürek serindi Anlar mı? Sahnede Aktanış'tan çıkan talantlı artistler, Aktanış Yaktaşlar Cemiyeti. Әлеге шәшкәләр Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Таттелеком генераль директоры Лутфулла Нурислам улы Шафигуллиндан. Иң бәхетле артист сәхнәдә үлгән артист диләр. Мин ничек үләрмен, белмим. Гомумән мин үләрмен төсле түгел. Яшигәле, җырлый яшигәле. Җырдан мәңге аерылмыйк. Рәхмәт сиңа, җыр. Әлфия Абзалова. Бит ул дөрес язган. Әлфия Абзалова исән. Халык күңелендә, халык җырларында, тарихта исән. Татар яшәгәндә Әлфия Абзалова мәңге үлмәс. Anlar mı? Tanış tonları Benim yürek serimi Anlar mı? Hürmetli dostlar, şunu bilen konsertimiz ahırına yakınlaştı. Kilesi uçurashlarga kadar sağ olunuz. Бәхетле булыгыз! Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.